Казанның тарихи үзәге турында сөйләгәндә, еш кына иске татар бистәсен телгә алабыз. Әмма чынлыкта, тарихчылар сүзләренә караганда, татарлар иң күп яшәгән урын яңа татар бистәсе булган. Хәзерге вакытта биредә 18-19 гасырга караган мәхәббәт биналар сакланмаган диярлек. Калганнарының да күбесе инде ярым җимерек хәлдә реставрацияләү эшләрен көтә. Ә без бүген тарих фәннәре кандидаты, татар тарихын популярлаштыручы һәм нәкъ менә яңа татар бистәсе тарихын өйрәнгән белгеч Айрат Фәйзрахманов белән очрашып, бу урын белән бәйле кызыклы мәгълүматны аннан сөйләтергә булдык. Сезгә дә кызыклы булыр дигән өметтә калабыз. Татар дөньясында 50-дән артык төрле татар бистәсе бар. Ул Россиянең башка илләрнең төрле шәһәрләрендә урнашканнар. Казаныбызда иң күп татар бистәләре саны булган, Казаныбызда 5 татар бистәсе булган. Шуларның берсе без яхшы белгән иске татар бистәсе, Камал театры яны, Кабан күле яны, байлар торган урыннар, Мәрҗани мәчете яны. Инде икенче безнең бистәбез ул яңа татар бистәсе, аны Казан халкы да хәтта кай вакыт белеп бетерми, чөнки ул Тимир юл артында урнашкан, Казанның читендәрәк дип әйтимме, урнашкан һәм монда мәхәббәт биналар әллә ни күп сакланмаган. Ә нәрсәсе белән истәлекле соң безнең яңа бистә? Иң мөһиме, яңа бистәдә иң күп татарлар яшәгән бистә булган. Ул иске бистәдәге татарлар саны ягыннан күбрәк тә әле булган дигән фаразлар бар. Һәм монда сәнәгать предприятиеләре оешмалары нәкъ монда күбрәк урнашкан булган. Күп итеп эшчеләр монда торган, гади халык монда авылдан килеп башта күбрәк яңа бистәдә төпләнгәннәр. Һәм менә Иске Таш мәчете турында сөйләгәндә инде аны Габдулла Тямышев нигез салган. 1802 елда ул төзелеп беткән. Һәм 1802 елда ул иске гыйбадәт кылу урынында төзелгән булган дигән риваятлар бар. Менә Явыз Иван Казанны яулап алгач, Сез инде хәл легендасын сөйлисез бит, әйе, риваятын бу мәчетнең риваятын бик кызык. Явыз Иван Казанны яулап алгач, җәсәтләрне елгага Иделгә яргытканнар һәм ул агым буйлап менә җәсәтләр берничә километр шулай елга буйлап акканнар. Һәм татарлар менә бу урыннарда Иделдән җәсәтләрне чыгарып, беренче кыры урынны табып, менә бу урын менә бу булган һәм менә монда алар бу җәсәтләрне күмгәннәр. Һәм аның өстенә зур бер таш куйганнар. Бу кабер ташы булган инде. Һәм менә бу кабер ташы бу мәчетнең нигезендә ята дигән риваят бар. Икенче риваят Казанның мәчетләре җимерелгән инде беләбез. Казанны яулап алгач, шул бер мәчетләрнең берсенең ташы шул мәчетнең нигезендә. Инде кайсы тарихчыларның фикере буенча монда чынлап та зур күмәк кабер булырга мөмкин, бәлки Пугачев восстаниесеннән соң күмелгән татарлар күпләп Пугачев ягында булганнар. Һәм менә яңа бистә кешеләре бигрәк тә, һәм менә монда бәлки шул күмелгән Пугачев восстаниесендә үтерелгән татарларның кабере тора. Ә сез белмисезме, менә реставрация вакытларында табылмаган бикән андый каберләр? Реставрация вакытында каберләр табылмаган. Монда әле алга таба яхшы гына археологик эзләнүләр алып барылырга тиеш, чөнки яңа бистәне зур төзелеш көтә. Инде күптән берничә дистә ел элек яңа бистәдә яңа микрорайон төзелергә тиеш дигән сүзләр чыкты һәм ул хәзер әкренләп тормышка аша. Һәм төзелеш шәһәрнең үзәгендә төзелеш барган чагында археологик казынулар булырга тиеш. Бу канун буенча шулай. Һәм казынулар менә монда Алла бирсә алар булачак. Бераз кабер ташларын монда тапкалыйлар. Ул бәлки зираттан килә. Мин үзем менә монда берничә ватык ташны үз кулым белән тапканым бар. Сез хәзер уникаль кадрлар ясыйсыз, чөнки чын бу мәчетнең төсе ак төсе. Хәзерге вакытта ремонт бара. Ни өчен ремонт? Чөнки аның эчтә элек Совет заманында диварлар ясалган булган. Монда фабрика училищесы булган,
Анарсын сугыш вакытында госпиталь булган, инде сугыштан соң булган елларда сәнгать мәктәбе булган. Һәм яңа бистәнең малайлары монда рәсем ясаганнар. Һәм менә бу диварлар әле 90-нчы елларда, 2000-нчы елларда калган, хәзер булган. Һәм хәзер менә бу диварларны җимереп, зур фарыз гыйбадәт залларын торгызырга кирәк. Ул бик тә зур реставрация эше. Мәчет әйбәт кенә bu yıllarda xəyriyəçilər tərəfindən tutulğan bulğan, əmma divarlarını җимерү ул теге белгечләрнең зур эше. Шуңа күрә менә хәзер шундый эшкә алындылар. Без торган урын бу икенче мех фабрикасы Совет заманында булган. Һәм аның нигезендә bu революция хәтле беренче ике каты төзелгән бина ята. Менә бу өлеше инде 28-нчы елда төзелгән. Хәзер инде тиздән 100 ел җитәчәк менә бу биналарга. Башка өлешләре ул 50-нчы елларда төзелгән булган. Һаман бу предприятие үскән. 90-нчы елларга хәтле ул зур иң ире предприятиясе, илдә иң ире мех предприятиясе булган. Монда яшәүче, яңа бистәдә яшәүче татар гаиләләре үзләре дә кичкенә мастерскойлар ясап, мехтан нәрсәдер теккәннәр һәм мәсәлән печән базарында сатканнар. Казан байлары монда эшләгәннәр, Казан артында яшәгәннәр була инде. Монда байыганнар, чөнки монда төп сату урыны булган. Анда чимал, монда җитештерү урыны яңа бистәдә, иске бистәдә печән базарында сату урыны. Биредә яңа бистәнең беренче булып төзелгән мәчете ул 1801 елда таш мәчет итеп салынган булган. Аныңча хәтле 50 ел ул агач мәчет булып торган. Яңа бистәгә татарлар бу сазлыклы урынга татарлар куып җибәрелгәч, аларның беренче төзелгән мәчете менә бу урында булган. Казанда билгеле менә мәчетнең иң иске урыны ул менә монда яңа бистәдә. Менә бу мәчетне реставрацияләү булырмы икән? Әлбәттә, бу инде күптәнге планнарда, аның инде имам хатиплары да хәзер бар. Кызганычка каршы әле күрәсез, ул ярым җимерек хәлдә. Шул ук вакытта аның тәрәзәләрен күрәсез, ул консервацияләнгән. Теге фундаментына эшләре бераз шәнелгән булган. Белмим кайчан булыр, күптәнге көтелә торган эш инде менә бу ак мәчетне торгызу. Кызганычка каршы манарасы күрәсез, Совет заманында киселгән. Bu мәчетнең бинасы Совет заманында 35-нче хатын-кызлар мәктәбе булган. Тәртипле, яхшы белемле кызлар чыгарган татар мәктәбе булган. Бу яңа бистәдә бердән-бер сакланып калган сәүдәгәрнең торак йорты. Якуб Козлов дигән сәүдәгәр булган. Ул 10-нчы мәчеткә, ул мәчеткә күп ярдәм күрсәткән кеше, хәйрияче кеше. Якупов мәдрәсәсе дә дип атаганнар әле, чөнки аның акчасы нигезендә инде мәдрәсә эшләп килгән. Бу йортка җимереләчәкме? Бу җимерелә торган йортмы? Җимерелә торган нәрсә түгел. Алла белсә, бу сакланып калачак. Аның беренче этажы таш, икенче этажы агач. Без күргән җирлек бу һаман әле мехчылар фабрикалары, һәм менә бу су бирә торган манара 29-нчы елда төзелгән манара, тиздән шулай 100 ел булачак инде. Безнең иң беренче профессиональ белем алган татар архитекторыбыз Исмагил Гайнетдинов тарафыннан иң беренче проектларның берсе аның булган. Исмагил Гайнетдинов тарафыннан төзелгән манара бу. Ул шундый кызыклы итеп күренә, шундый индустриаль объект булып тора. Һәм менә бу урыннарда һәр вакыт җитештерү урыннары булган. Инкыйлабка хәтле дә хәзерге вакытта да сез шуны күрәсез. Менә без күргән йорт ул хәзерге мех фабрикасының төп бинасы, конторасы. Беренче каты ул революция хәтле төзелгән бина. Кем тарафыннан, кайчан төзелгән? Без әле тарихчылар аны белми. Менә бу тыкрык элек зиратка керү төп юлы булган. Һәм менә моннан кешеләрне озатканнар инде. Шул исәптән Габдулла Тукайны, шул исәптән Салих Сайдашевны да менә бу юлдан Шихабетдин Мәрҗани, Каим Насыйриларны бөтен монда безнең татар зыяларының төп күмелгән җире инде шул татар зираты һәм менә юлы
соңгы юлы менә монда булган. Шулай ук монда яңа бистәдә революция хәтле төзелгән биналар бик аз сакланып калган. Шуларның берсе менә бу бина. Әле кемгә карый бу бина әле тарихчылар тарафыннан әле бик үк ачыкланып килмәгән. Шундый фараз бар, бу Утямышевларның конторасының төп бинасы булган. Күрәсез, менә нинди кызыклы фронтоннары, менә нинди кызыклы архитектурасы менә монда ярым түгәрәк шундый тәрәзә. Әле ачыкланмаган, документлары да әле күренмәгән. Һәр хәлдә архитектурасы буенча, төзелеше буенча бу чынлап та 19-нчы гасыр ахыры, 20-нчы гасыр башы бинасы булып тора. Хәзерге вакытта ул икътисад, идарә, менеджмент һәм психология институтының бер бинасы булып тора. Ярый мәгърифәт үзәге булып тора. Ансы да бик әйбәт. Биредә безнең яңа бистәнең 3нче булып төзелгән мәчете Ал мәчет урнашкан, халык арасында Ал мәчет дип аталган. Рәсми рәвештә бу 10-нчы мәхәллә итеп аталган. Яңа бистәнең шулай ук зур бер мәхәлләсе булган монда. Ул мәчет бераз соңрак төзелгән булган. 1808 елда, 19-нчы гасыр башында Муса Апанаев исемле сәүдәгәр тарафыннан үлгән кызына багышлап, менә бу мәчет төзелгән булган. Аны башта Тәбәнәк мәчет, Бухаралы мәчет дип атаганнар. Әнде 100 елдан соң 20-нчы гасыр башында ул яңадан күп кенә өлеше җимерелеп, яңа менә шундый мәхәббәт биналы мәчет монда торгызыла. Һәм әйтергә кирәк, бу мәчетнең әле халык арасындагы булган исеме Зират яны мәчете. Алар һәр вакыт зиратны карап торганнар. Зират юлы өстендә урнашкан бу мәчет булган. Монда җиназа намазларын укыганнар һәм инде алар зиратны карап торганнар. Хәзерге вакытта да шәкертләр һәр вакыт зиратны карап торалар, өмәләрне ясыйлар, 200-дән артык каберне карап торалар. Менә бу мәдрәсә, уйлап карагыз, 200-дән артык каберне һәр даим карап торалар, дуга укып торалар. Яңа татар бистәсенең территориясе турында менә шулай әйткәндә, ул каян алып, каян башланып, кая тәмамлана ул? Аның тарихи ядрәсе Гафури һәм Мехчылар һәм Кызыл Татарстан урамы. Менә шул урамнарда 3 мәчетебез урнашкан. Шул вакытта яңа бистәнең бер өлеше итеп Пләтән дигән җирлектә санала. Чөнки андагы халык үз-үзен яңа бистә халкы итеп саный. Һәм алар һәр вакыт яңа бистә белән тыгыз элемтәдә булганнар. Анда безнең Казаныбызның иң матур тарихи мәчете урнашкан, ул Әҗим мәчете. Ләкин сез шундый бер бик күңелләрне шатландыра торган шундый бер яңалык әйттегез, әйме, безнең яңа татар бистәсен төзекләндерү планы бар икән дип. Әйе, менә без торган урын бу инде безнең Кызыл Татарстан урамы, бәлки Кабан күленнән алып, Фатхулин урамы, бу Пләтән урыны, яңа бистә урыны, Фатхулин урамы буйлап, менә бу Кызыл Татарстан урамы буйлап Иделгә хәтле бер бульвар булыр дигән планнар бар. Ягъни Кабан күленнән Иделгә җәяү матур гына җирләрдән узып булыр. Шул ук вакытта бүгенге елга порты янында күпләп яңа йортлар төзеләчәк дигән планнар бар. Ул күптәнге планнар һәм хәзерге вакытта инде ул бераз тормышка ашырыла башлады, яңа йортлар төзелде. Инде анда берничә мәктәп, берничә балалар бакчасы, офислар, яңа эшмәкәрләр урыны булачак дигән фаразлар бар. Һәм менә бу тарихи җирлектә яңа йортлар төзелгәч тә үзгәрәчәк дип уйлыйм. Тарихи нигезе торгызылачак дигән өметләр туа монда.